Бисмилләһ, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ахирәт дәресләре безнең бүген җәһәннәм бит инде, Җәннәт. Ә, җәннәтмени? Бөтен кешенең җәннәткә керәсе килә. Ләкин җәннәткә керер өчен җәһәннәмнән сакланырга кирәк, шулай бит? Ярар, димәк, узган дәрестә без сезнең белән җәһәннәмнең катларын өйрәндек һәм җәннәт өскә таба дәрәҗәләр дип аталса, җәһәннәм аска таба дәрәкәләр дип атала дидек. Икесе дә гарәп сүзе инде. Бүген иншалла җәннәт. Э, без сезнең белән җәннәткә керү ничек булачак? Э, җәннәткә керер алдыннан ничек итеп шәфәгать сораячаклар һәм шәфәгать кылыначак? Шуның турында укып киттек. Э, аннары соң ничек итеп җәннәткә керер алдыннан кешеләр чистарыначак дидек. Шулай бит инде? Чистарыначак, чөнки Җәннәттә инде анда бернинди үзара үпкәләүләр, дөньядагы үпкәләүләрне искә төшерүләр, алар булырга тиеш түгел. Чөнки әгәр дә кемнеңдер күңелендә икенче берәүгә карата ниндидер үпкә калган булса, ниндидер анда рәнҗеш калган булса һәм ул аны җәннәттә күргән саен Исенә төшерсә, ах, бу дөньяда мине э, чәчләремне агарткан иде яки канымны эчкән иде дип, ул җәннәт булмый. Җәннәттә кешенең башына да, уена да андый әйбер килергә тиеш түгел. Шуңа күрә җәннәткә керер алдыннан бөтен әйбер хәл ителә. Бәхилләнә, ягъни ничек икәнен аңладык инде, шулай бит? Әйе, ни өчен ул аның эчендә үпкә тоткан, ул аның өчен алачак. Яки аның намазларын алачак, яки уразаларын алачак. Бер кемдә дә икенче берәүгә карата бер нәрсә дә калмаячак. Әйе, шуңа күрә ул аны инде галимнәргә дә күп сорау бирәләр. Мәсәлән, ир белән хатын дөньяда бергә яшәгәч, алар җәннәттә дә бергә була дигәч, сораулар язучылар күп инде. Гыйлем әһелләренә, ничек инде мин бу ир белән дөньяда да күп мин тегеп яшәдем, еще җәннәттә дә аның белән яшисемени әле? Теге ул уйлаган инде башка берәрне бирерләр дип аңа. Шуңа галимнәр әйтәләр инде, беренчедән, әгәр дә ул хәерсез кеше булса, җәннәткә керми. Ә хатын-кызның үзе кереп җәннәткә ире кермәсә, димәк, ул башка иргә кияүгә чыгачак. Чөнки җәннәттә ирсез хатын юк, хатынсыз ир юк. Ә әгәр инде ире дә керә икән, инде ул бик кайгыра бит инде ирем дә керер дә, бергә булырбыз дип. Әйе, ул андый булмаячак. Беренчедән, җәннәт алдыннан бөтен әйбер хәл ителәчәк. Ире чыннан да рәнҗеткән икән, ире намазлары белән, гыйбадәтләре белән хатынына түләячәк, хатыны риза булачак. Һәм инде җәннәттә, әлбәттә, ирендә дә, хатынында да бернинди яман әхлак, яман холык, яман э, сүзләр дөньяда булган, алар берсе дә булмаячак. Әгәр дә берсе беренчегә эләксә, икенчесе өченче, икенчесе сигезенчегә эләксә, алар нишли? Ирле хатын. Без ха, аңа кереп китсәк, чыга алмыйбыз инде. Ләкин бар андый нәрсә, әгәр дә э, хатын яки ир икесенең берсе өстәрәк булса, Һәм икенчесе аста калса, өстәгесен аска төшермиләр. Астагысын өскә менгерәләр инде. Шуңа күрә береңне барыбер этергә кирәк. Давай син алданрак бар әле, мине дә тартырсың. Димәк, чистарындылар, керделәр. Иң беренче кем керде җәннәткә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ишек, җәннәтнең ишеге бикле. Э, иман әһелләре җыелды, сиратны гизеп чыктылар, бөтен сынаулар артта калды, ләкин әле оҗмахның һаман ишеге ябык. Һәм иң беренче булып Аллаһның илчесе мин килермен диде һәм э, җәннәтнең капкасына шакырмын диде. Кем анда дип фәрештә сораганнан соң, бу Мөхәммәд дип әйткәч, Э, безгә синнән башка бер кемгә дә ачмаска әмер ителде дип пәйгамбәр саллаллаху алейһи генә ишекне ачачаклар инде ачачаклар шулай ук инде э, хәдисләр укыдык э, пәйгамбәребез саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте бөтенесен искә алып тормыйбыз инде без өммәтләрнең иң ахыргысы диде иң ахырдан яши торганы ләкин оҗмахка Иң беренче керә торганы диде. Шулай бит инде. Һәм шулай ук, э, хотя менә монда тагын бер әйбер бар. Без беренчедән иң соңыннан килдек. Һәм җәннәткә иң беренче керәбез. Безнең өммәт барзахи тормышта иң әзе була. Шулаймы? Барзахи кабер тормышы бар бит. Безнең бит әйттек, э, дөнья, әни карыны, дөнья, э, кабер, аннары соң кыямәт һәм җәннәт, җәһәннәм. Уйлап карасак, кабердә иң әзе без булабыз. Чөнки без иң ахырдан яшәдек. Шулай бит? Чөнки кемдер бит инде кабердә хәзер 5000 ел. Кемдер 7000 ел. Кемдер тагын да күбрәктер. Шулай бит, аны төгәл әйтә алмыйлар. Кемдер 7000 дип әйтә адәмнән, кемдер 20000 дип әйтә, Аллаһ белүче инде. Мин аңа кермим ха. Э, ха, чумабыз, чыга алмыйбыз. Шуңа күрә менә хикмәт, без кабердә дә иң әз яшибез. Чөнки без иң ахырдан килдек. Беренчедән, икенчедән, әгәр дә кешелек тарихын өйрәнсәң, пәйгамбәрләр тарихын, без, безнең өммәт иң кыска гомерле. Иң кыска гомерле өммәт безнең өммәт. Чөнки карагыз, Адәм күпме яшәде? 1000 ел яшәде. Ул бит инде Адәм бер үзе генә 1000 ел яшәмәде. Димәк, аның заманында кешеләр шулай озак яшәделәр. Нух пәйгамбәр күпме яшәде? 950 ел ул дәгъват кылды. Шуңа күрә Нухның яше турында күп фикерләр бар. Кемдер 950 аның яше дип әйтә, кемдер әйтә, юк, 950 ел ул дәгъват кылды. Ул 1000 ел яшәде, кемдер 1000-нән артык дип әйтә яшен. Шуңа күрә 70 ел яшәмәде инде. Шулай бит ул вакытта. Кемдер 600 ел яшәде. Беләбез, э, Ибраһим пәйгамбәр әле 90-ын куып барганда әти генә булды беренче тапкыр. Шуңа күрә әле 100 100 ничә яшендә балалары туып килде аның. Шуңа күрә элгәре кешеләр озак яшәде. Ә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Минем өммәтем булыр 60 белән 70 арасында ди. 60 белән 70 арасында ди һәм бик Әзләр ди, җитмешне үтеп китәр ди. Шуңа күрә безнең насыйбыбыз э, гомер мәсьәләсендә кыскарак. Ләкин менә монда бер хикмәт бар. Безгә э, кыямәт көнендә без бөтенебез дә бер мәйданда барабыз. Бөтенебезгә дә бер үлчәү. Бөтенебезнең дә изгелекләребезне шул үлчәүгә салабыз һәм явызлыкларыбызны үлчәүгә салабыз. Бөтенебезгә дә бер җәннәт, шулаймы? Аерым бит инде Мөхәммәднең җәннәте юк, Ибраһимның җәннәте, Гайсәнең җәннәте юк. Бөтенебезгә бер җәннәт. Һәм монда хикмәт нәрсәдә? Без конкурировать итәргә тиеш кемнәр белән? Мең ел яшәгән кешеләр белән. Адәм ничә ел гыйбадәт кылды? Мең ел. Ә без кайсыбыз мең ел гыйбадәт кыла ала? А? Без мең ел гыйбадәт кыла алмыйбыз. Тем более без. Безнең буын, безнең заман кешеләре. Без беренчедән кем килде намазга 40, 50, 60, 70 яшендә? Аның күпме гомере җәһилияттә үтте. Шулай бит инде. Әле тагын нәчә 60-70тә үлеп тә китә. Ну, яра кемдер 80дә үлә. Ә кемдер 1000 ел яшәде, гыйбадәт кылды. 1000 ел намаз укыды. 500 ел намаз укыды. 600 ел намаз укыды. Бөтенесе бер мәхшәр мәйданында, бөтенесе җәннәт көтә. Кемдер артында кемнеңдер 1000 еллык намазлар, ә кемнеңдер, ә? 5 еллык, 10 еллык, 20 еллык, ну 70 ел яшәгәндер инде бәлки. Тагын күпмедер яши гыйбадәт кылгандыр. Зикре, тәсбихы, догасы. Шуңа күрә безнең өммәтнең гомере кыска. У нас времени мало. И то күпме исраф. Шулай бит инде. Шо, ләкин Аллаһның рәхмәте, Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребез Мөхәммәднең өммәтенә гомерне кыска бирсә дә, ул кыска гомердә бик күп бәрәкәт бирә. Һәм кем шул бәрәкәтне гыйлемгә, иманга таянып ала, чөнки гыйлемсез булмый, чөнки аны белергә кирәк, кая күпме күбрәк алырга була. Ул нишли? Карагыз, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, без ахырдан килдек, ә җәннәткә беренче керәбез диде. Теге 600 ел, 700 ел, 1000 ел гыйбадәт кылучылардан да узып, безнең мөмкинлек бар нишләргә? Җәннәткә кереп китәргә. Шуңа күрә ул бәрәкәт. Аллаһның бәрәкәте пәйгамбәребезнең өммәтенә, Коръән өммәтенә. Моңа шатланырга кирәк. Һәм аңа мисаллар күп. Мәсәлән, ират кешегә э, җәмәгать намазын кайда уку хәерле? Мәчеттә. Димәк, ул шул ук намазны барып укый икән өендә түгел, мәчеттә, фәрештә язып куя, 27 намаз укыды дип. Димәк, 27 тапкырга просто умножать итте, бонус. Шулаймы? Кем Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, Рамазанны тотты, уразасын 30 көн. Шулай бит инде. Ахырдан 6 көнне Шәвәлне тотты, бер ел ураза тоткан э, савап алды ди. Ничә көн тотты? 36. А может даже 35-тер. Шулаймы? 29-дан килсә. Ә язылды 360 көн. Шуңа күрә бу өммәттә нәрсә? Бәрәкәт. Мы за счет бәрәкәте обгоняем. Узабыз даже. Ләкин аның өчен, әлбәттә, мөселман уяу булырга тиеш, мөселман гыйлемне булырга тиеш, чөнки аларны бит өйрәнергә кирәк. Ул әйберне кулдан чыкындырмаска кирәк, шулай бит? Моның өчен хаҗ, моның өчен гомрә савабы, моның өчен анда бер ел э, гыйбадәт кылган әҗер савап, андый әйберләр күп. Шулай бит инде. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте без ахырдан, ләкин без беренче керәбез. Э, хәзер әйдәгез бүген э, җәннәткә хисапсыз керүчеләр. Без бит инде ничә дәрес үттек хисап турында. Шулай бит? Ничек итеп безнең гамәл дәфтәрләрен ачачаклар? Ул гамәл дәфтәрләрендә безнең кылган гамәлләребезне тикшерәчәкләр. Бик күп кимчелекләр табачаклар. Кемнеңдер Аллаһ Тәгалә әйтәчәк инде фарызларында кимчелекләр, тишек-тышыклар күп булгач, Ул бит инде пип, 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 монда күрсәтә, монда бу намазын ихлас белән укымады, монсы э, соңга калды, монсы хошуклык юк иде, монсын ашыгып укыды, бу уразасында гайбәт сөйләде. О, безнең анда җыела. Нишләргә? Аллаһ Тәгалә әйтә, эзләгез нәфелләрен, дополнительные виды поклонения. Шуңа күрә фарыз намазлардан башка сөннәт, нәфел намазларын укыган булса, аларны белән нишлиләр? Будут замазывать дырки. Шулай бит инде. Тишек чыкларны нишлиләр? Э, жамыячаклар. Әгәр дә фарыз уразасында бар икән, ә ул булачак кимчелекләр, аның нәфил уразалары. Нәфил шәүвәл булсынмы, шәгъбан уразасы булсынмы, булсынмы ул Гарәфә уразасы, Гашура уразасы, дүшәмбе, атна кич, алар бөтенесе безнең нишли? Теге фарызларның тишек чыкларын э, тутырачак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең э, инде бу безгә булган рәхмәте. Бу хисап дип атала. Бөтенесен санаячаклар. Күбесе кабул булмый. Ләкин бар шундый кешеләр, аларга бернинди хисап юк. Юк аларга хисап. Алар туп-туры кереп китәчәкләр җәннәткә. Шундый кешеләр дә бар. Әлбәттә, бу кешеләр болар иң хәерле мөселманнар. Болар иң таква мөселманнар. Болар иң күп изгелек кылган мөселманнар. Болар калебләрен Аллаһы Тәгалә белән иң нык бәйли алган э, мөселманнар. Болардан да хәерле мөселман юк. Менә шулар керәчәк җәннәткә бер саф булып, бер шеренга булып. Менә күз алдына китереп булмый инде аны. 70 мең кеше в ряд тезеләләр һәм туп-туры кереп китәләр җәннәткә. Бергә керәләр. Һәм хәтта пәйгамбер нәрсә ди? Беренчесе кереп җитмәс, соңгысы кермичә ди. Ягъни бер юлы бөтенесе керәчәк. Имам Бухари хәдисләр җыентыгында килә, Абу Хурайра радияллаһу анху тапшыра. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, "Әүвәлу зумратин" ди, иң беренче төркем ди, Иң беренче төркем ди, җәннәткә керәчәк ди, суратухум аля суратил камар ләйләтел бәдр ди. Аларның сурәте ди, кыяфәте тулы ай төнендәге ай кыяфәтендә ди. Ягъни алар менә шушы тулы ай янып тора бит инде төнлә белән. Шуның кебек балкып янып керәчәкләр ди. Һәм бу җәннәткә керүчеләр ди, алар төкермәсләр, Монда уже сүз бара бөтен җәннәт. Без хәзер киттек җәннәт әһелләренең сыйфаты. Җәннәттә төкерү юк. Төкеренү ул ниме? Әдәплеме? Юк. Ә? Төкеренү, хәтта син мәҗбүр булсаң да төкерергә. Мәсәлән, авызыңа нәрсәдер керде монда, ниме? Хәтта әдәпсезлек белән түгел, мәҗбүр булсаң да, ул матурмы? Кеше төкерәсе булса, каядыр салфетканы ала, кафеда дагын каядыр китә, чыгып шулай бит инде. Ә җәннәттә әдәпсез әйберләр бармы? Юк. Юк. Димәк, җәннәттә төкерү юк. Җәннәттә төкерү дигән. хәрәкәт, белмим, действие буламы, андый әйбер юк. Җәннәттә беркем дә төкерми. Шулай ук җәннәттә борын сеңгерү булмый. Андый әйбер юк җәннәттә. Һәм җәннәттә йомыш үтәү булмый. Туалет, бәдрәф, санузел җәннәттә кирәкми. Нинди экономия шулай бит. Ис алсаң да иң кыйбаты шулар диләр бит. Җәннәттә юк бәдрәф. Но кеше ашый, ул ашау каядыр чыгарга тиеш, ансы икенче мәсьәлә. Ләкин э, бәдрәфкә йөрү, ягъни э, справление естественной нужды дигән әйбер анда вообще булмаячак. Юк, все бетте. Йомыш үтәү дигән әйбер булмаячак. Аларның әниятухум, ягъни аларның ашый торган, эчә торган савытлары ди, ул э, тустаган манда, тәлинкәме, алар булыр алтыннан ди. Алар булыр алтыннан ди. Ва амшатухум мин аз-захаби вал фидда. Чәч тарый торган тараклары булыр алтын һәм көмештән ди. Алтын һәм көмештән. Һәм монда инде тагын бер әйтәм, җәннәт алтыны ул башка. Җәннәт көмеше ул башка. Анда ул җәннәтнеке. Э, ва ва маҗамирухумул улува. Аларның ди менә бу э, бар бит инде ни? Бахурларны яндыра торган бар бит. Теге э, кадило дип әйтәләр инде русча инде теге ниләрдә чиркәүләрдә ис чыгара торган. Алардан ди ладан, ладан исләр янып торыр ди. Э, ягъни шушы хуш исле инде. Һәм э, варашахумул миск һәм аларның ди монда килә инде күбрәк ни дип килә? Тир, тир. Мәсәлән, тир урынына исле май булыр ди. Ягъни кеше бу дөньяда бит инде тирләү ул кимчелек, шулай бит? Ә теге дөньяда ул нәрсә? Киресенчә, хуш ис чыгачак кешедән. Ул инде җәннәт исе. Монда шулай ук дөрес аңларга кирәк. Ул теге теге духы исе, бу духы исе түгел, ул җәннәт исе булачак. Җәннәттәге миск исе булачак ди. Ә, Монысын укыйм микән инде? Һәркемнең ике җәмәгате булыр ди. Ике һәрбер ирнең ике хатыны булыр ди. Һәм җәннәттәге э, җәннәттәге хатын-кызлар ди, шул кадәр матур булыр ди. Менә моны без аңламыйбыз. Һәм мин сезгә укыйм аны хәдисне, ләкин бу дөньядан аңлап булмый. Аларның ди тәннәрендәге, ягъни э, аякларында, сөякләрендәге җилекләре күренеп торыр ди. Менә аны уже күз алдына китереп булмый. Шулай бит инде. Ул какой-то ничек теге система эчендә су йөри бит. Шуның кебек ул ничек ул, ләкин э, бу күрсәтә матурлыгын. Әмма аны күз алдына китереп булмый. Ул чөнки җәннәт. Аны бу дөньяда аңлап булмый. Шуңа күрә нәрсә ди? Аларның ди сөяк эчендәге костный мозг җилекләре күренеп торыр ди. Бу инде аның матурлыгын күрсәтә. Кешеләр арасында ди, ә, ләхтиләфә бәйнәһум ди. Алар арасында бернинди каршылык булмас ди. Мәсәлән, бу болай әйтте, икенчесе әйтә, юк, мин килешмим моның белән. Андый бер юк. Бетте, все, җәннәттә бернинди ихтилаф, ягъни разногласияләр булмый. Ва кулубухум Кальбун вахидун ди. Бөтенесенең йөрәкләре бер йөрәк кебек булыр ди. Менә как будто бер йөрәк алар ди. Алар шул хәтлек бердәм. Алар шул хәтлек тату булачак. Бернинди кешеләр арасында дошманлык, бернинди тәкәбберлек, бернинди көнчелек, көнчелек каян килә соң? Ул бит инде бар эчтәге нәрсә, э, эчтәге явызлыктан килә. Андый нәрсә булмый. Булмаячак бернинди андый нәрсә. Юсәббихун Аллаһ букратан ва ашия. Алар э, иртәләрен һәм кичләрен Аллаһы Тәгаләгә тәсбихта булырлар. Менә, кстати, тәсбих, хәмед, әлхәмдүлилләһ, субханаллаһ сүзләре алар җәннәтнең гыйбадәте инде. Чөнки җәннәттә намаз укырга кирәкме? Һа? Юк. Җәннәттә ураза тотарга кирәкме? А? Юк. Җәннәттә а? Тәсбих тарту юк, тәсбих кирәкми. Тел белән генә. Чөнки сиңа нигъмәт килде, син нишлисең? Альхамдулилла дисең. Аллаһка шөкер итәсең. Син ниндидер матурлык күрдең, нәрсә дисең? Субханалла дисең. Ягъни менә җәннәтнең гыйбадәте. Син анда субханалла, субханалла гына дип йөрисең. Әйе. Шуңа күрә җәннәттә мәшәкатьле әйберләр булмаячак. Ә намаз ул мәшәкать, нәрсә әйтсәң дә. Ураза ул мәшәкать, чөнки син нәфсеңне тыясың. Ә җәннәттә ураза тоту юк. Шулай ук алга таба. Бухари риваятларында, Имам Бухари риваятында килә Сәһл ибн Сa'д. Тапшыра Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Ла ядхулунна мин уммати сәб'уна әлфән әу сәб'умиати әлф ди. Минем өммәтемнән ди, минем өммәтемнән ди. Монда сүз бара хисапсыз җәннәткә керүчеләр Пәйгамбәребезнең өммәтеннән. Керерләр җәннәткә ди 70 мең кеше ди. Яки 700 мең кеше ди. Карагыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, яки 70 мең ди, яки 700 мең кеше ди, керер җәннәткә ди. Аның ди, беренчесе кермәс ди, соңгысы кермичә ди. Димәк, алар нәрсә? Бер рәт булып, бер саф булып тезеләләр һәм керәләр. Болар яки 70 мең, яки күпме? Һә? 700 мең кеше. Әгәр дә болай тезелеп алар керсәләр, моның җәннәтнең капкасы нинди микән? Һә? Җәннәтнең капкасы инде зур. Без аның турында хадис үттек бугаймы? Җәннәтнең капка ниләре? Бусагасы һәм җәннәтнең ниләре, баганалары, капкасының баганалары нинди киңлектә. Һәм нәрсә диде? Ә аларның йөзләре ди, тулы ай төнендәге ай ай кебек булыр ди. Ягъни ай кебек балкып, янып торачак инде. Шулай ук хәдисләрдә килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шушы 70 мең кешене рөхсәт булганнан соң алып керергә хисапсыз. Хисапсыз. Пәйгамбәребез шәфәгать кыла. Һәм Аллаһтан тагын да сорый күбрәк. 70 мең генә булмасын өчен. Һәм менә монда пәйгамбәр Абу Бакрдан килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "У'титу 70 алфан ядхулуна аль-җанната бигайри хисаб" ди. Миңа ди 70 мең сәхабәмә ди, ягъни сәхабәм дигән сүз сәхабәм түгел, ә ни, минем өммәтемнән инде 70 мең кешегә җәннәткә хисапсыз керергә рөхсәт ителде. Аларның йөзләре ди Бәдр, ягъни тулы ай кебек янып торыр ди. Ва кулубухум аля кальби раҗулин вахид. Йөрәкләре бер кеше йөрәге кебек булыр ди. Ягъни бернинди каршылык юк, бернинди бердәмлек тату булыр ди. Һәм нәрсә ди? Фастаз фастазатту Рабби азза ва җалла ди. Һәм мин Аллаһтан сорадым ди, Раббым өстәле тагын дип ди. Карагыз, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең өммәтенә булган нәрсәсе? Рәхим шәфкате. Аллаһы Тәгалә аңа хәбәр бирде, синең өммәтеңнән 70 мең кешегә хисап булмаячак диде. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә ди? Фәздәтту ди. Рабби ди. Мин ди тагын сорадым, Раббым, күбәйт инде. 70 мең генә булмасын инде ди. Фәзадани ма'a кулли вахидин 70 алфан ди. Шуннан соң Раббым миңа ди, җәннәткә кергән һәркемгә, һәрбер кешегә тагын 70 мең кеше өстәргә рөхсәт итте ди. Һәрберсенә тагын 70 мең. Бу Алланың рәхмәте, пәйгамбәребезнең тырышлыгы, шулай бит? Э, шәфәгате белән. Һәм шулай ук э, Имам Ахмад, Тирмизи, Ибн Хиббан риваятләрендә килә. Э, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Раббым Аллаһ миңа вәгъдә итте ди, җәннәткә 70 мең минем арттан иярүчене ди, э, кертергә хисапсыз ди. Хисапсыз кертергә ди һәм һәр меңгә ди Тагын 70 мең ди. Менә монда һәр меңгә дип әйтелә. То есть получается 7 мең 7 меңнең һәрберсенә тагын 70 меңне өсти. Һәр бер меңгә 70 меңне өстибез инде. Әйе, менә шул. Һәр һәр бер меңгә һәр меңгә тагын 70 мең була инде. Әйе. Җидегә тапкырлыйбыз инде. Шуңа күрә әйтте бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, яки 70 диде, яки 700 мең диде. Шулай бит инде. Һәм соңгы хадис бу темада э, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи безгә аларның сыйфатларын әйтте. Менә кемнәр алар? Болар бит иң хәерле, иң яхшылары, 70 мең Шушы кемнәр алар? Аларның кайбер сыйфатлары. Әлбәттә, алар иң хәерлеләр, иң яхшылар, алардан да яхшы юк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, бу хадис Бухари риваятендә килә, моны безгә Ибн Аббас радияллаһу анһума тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, уридат алейял умам ди. Миңа ди күрсәтелде кыямәт көнендәге өммәтләр ди. Ягъни, әле кыямәт булдымы? Юк әле. Юк әле. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә Аллаһ Тәгалә күрсәтте, кыямәт ничек булачак. Һәм шунда э, мин күрдем ди, алар арасында бар иде шундый пәйгамбәр ди, аның артыннан ди бик күп кешеләр бара иде ди. Димәк, бара пәйгамбәр һәм аның кеме? Аның халкы. Менә ул кемнәргә килгән, аның артыннан күп кешеләр бара иде ди. Һәм мин күрдем шундый пәйгамбәрне ди, аның артыннан бер төркем кеше бара иде ди. Карагыз, бу пәйгамбәр Аллаһ Тәгалә аны җибәргән, аңа вахи иңдергән, аңа Җәбраил фәрештә килгән, ләкин аның артыннан бер төркем генә кеше бара иде ди. Ничәдер кеше инде. Шуннан соң мин күрдем шундый пәйгамбәрне ди, аның артыннан дистә кеше бара иде ди. Бер уннан да 15 мең кеше бара иде ди. Карагыз, пәйгамбәр гомер буе чакырган, ә күпме кеше килгән артыннан? А? 10-15 кеше. Шуннан соң мин күрдем шундый пәйгамбәрне ди, аның артыннан 5 кеше бара иде ди. Целый пәйгамбәр килгән, гомер буе кешеләрне өндәгән, ияргән ничә кеше? 5 кеше. Әле ул бит ул бер вакытта түгел, кыямәттә бит алар бөтенесе килгән, ничә ел эчендә ияргәннәр, шулай бит? Һәм мин күрдем шундый пәйгамбәрне ди. Ул бер үзе бара иде ди. Бер ялгызы бара иде. Карагыз. Менә еш кына без имамнар, анда каядыр мөгаллимәләр, остазлар, бигрәк тә шәһәрдә түгел. Шәһәрдә кеше күп, әлхәмдүлилләһ. Без шуның белән кайвакыт мактанабыз, нитәбез. Шәһәрдә бит инде миллион, ярым миллион кешегә бар кемдер килә. Ә авыл җирендә кайвакыт кеше хезмәт итә, бер ел, ике ел, дәрескә бик әз кеше килә, анда җомгага әз кеше килә, биш намазга әз кеше йөри. Һәм кешенең күңеле төшә. Еш кына имамнарның күңелләре төшә, бигрәк тә яшьләрнең. Менә ди, ничә ел тырышам ди, ләкин юк бит ди, юк бит ди, кешеләр килми ди. Без надан, чагыштырмача без надан. Безнең ихласлыгыбыз ул пәйгамбәрләрнеке кебек түгел. Безнең гыйлемебез аларныкы кебек түгел. Безнең хикмәтебез, чөнки менә, мәсәлән, хөкүмәт, дәүләт балаларны укытыр өчен шарт куя. Нинди? Ул педагогиканы өйрәнергә тиеш. Шулай бит инде? Мәсәлән, каядыр заводта инженер булып эшләгән, югары белемле, может быть, магистратура бетергәндер, но педагог түгел. Ул заводта производствоны белә, ул э, анда э, бөтен установкаларны бик яхшы белә. Ләкин аны мәктәпкә кертәләрме укытырга? Юк. Юк. Ни өчен? Чөнки аның педагогик белеме юк. Шулай бит инде. То есть балаларга тәрбия бирер өчен хөкүмәт, дәүләт куя шарт. Һәм әйе, бу дөрес. Ул шартны үтәргә тиеш, кеше белем алырга тиеш. Ничек итеп укытырга, балалар белән ничек эш итәргә. Һәм ул дөрес. Мәсәлән, врач, ул бит инде куя. Аллаһы Тәгалә пәйгамбәрләрне җибәргән кешеләрне тәрбияләү өчен. Шуңа күрә без аларны педагог түгел дип әйтә алмыйбыз. Алар Аллаһтан килгән гыйлем белән педагог булдылар. Алар кешеләрне тәрбияләгән кебек, без тәрбияли алмыйбыз. Алар кешеләрне өндәгән кебек, алардагы хикмәт бездә юк. Алардагы сабырлык бездә юк. Алардагы, әйтик, э, тәмле красноречие, пәйгамбәребезнең карагыз ничек булды теле. Ул укый яза белмәсә дә, аның кебек беркем дә гарәп телендә матур итеп беркем сөйли алмады аның сөйлә, ул сөйләгән кебек. Аның Аллаһтан бирелгән. Менә шуңа карамастан карагыз. Иң гыйлемле, иң хикмәтле, иң, әйтик инде безнеңчә әйткәндә, харизматичный, иң сабыр, иң тырыш, тырыш. Алар бит мич башында ятмады берсе дә. Яра килерләр әле халык дип. Алар көне, төне. Нух алейхиссәлам нәрсә ди? А? Ләйлән вә нәһаран ди. Инни даутухум ди. Мин аларны дәгъват кылдым ди, көнен дә, төнен дә ди. Мин аларны дәгъват кылдым ди, яш, ачык рәвештә ди. Ягъни игълан итеп. Мин аларны дәгъват кылдым яшерен рәвештә, ягъни килеп кемгәдер конкретно утырып сөйләшеп ди. Ләкин Нух галәйһиссәлам нинди гыйлемле, нинди бәрәкәтле пәйгамбәр, аның иярченнәре кая сыйды? Көймәгә. Бер көймәгә сыйды. Ну, әйтәләр инде кайбер Аллаһу әгъләм, ул хәдисләрдә килми дип беләм. Кайберләре әйтәләр инде бер 70ләп кеше булды дип көймәдә. Шуңа күрә нәрсә? Хәтта үзенең улы кермәде. Үзенең улы кермәде, улым, я бунайя иркәм мә'ана. Эй, улым, ул чыгым минем, ул чыгым минем, диде. Кер инде, кер, кәфер булма, диде, утыр, диде, менә иман э, карабы шушыл, диде. Ул кермәде һәм һәлак булды. Шуңа күрә, карагыз, Кыямәт көнендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи күрде пәйгамбәрне, аның артыннан 10 кеше бара всего. Карагыз, күпме тырышкан, ләкин ун гына кеше килгән. Биш кеше. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, мин шундый пәйгамбәрләрне күрдем ди. Аның артыннан бер кеше дә юк иде. Бер кеше юк. Димәк, ул гомер буе дәгъват кылып, нәрсә? Бер кем иярмәде. Димәк, мөселманның, дәгъватчының, Аллаһ юлында хезмәт итүченең максаты нәтиҗәгә ирешү, нәтиҗәгә ирешмәсә, ташлаумы? Ә? Юк. Без хезмәт итәргә тиеш. Нәтиҗә кемнән? Ә? Аллаһы Тәгаләдән. Әгәр дә без бөтен шартны үтәргә тиеш, әйе, хикмәт кирәк теге, вот все, мин сине утыртам, все, мине тыңлагыз, кыямәт көнендә миңа килмәгез. Алай булмый. Ул олы белән олыча, э, яшь белән яшьчә, э, анда галим белән галимчә, гади э, бәдәви Сарык көтүчесе белән бәдәвичә, ир белән ирчә, хатын-кыз белән хатын-кызча, сабый белән сабыйларча бөтен хикмәтен, бөтен нәрсәсен аңлатып, сәбәбен кылдың. Юк икән, нәтиҗә Аллаһтан. Аллаһтан. Монысы уже бездән түгел. Шуңа күрә нәтиҗә булмау Ул безне тырыш гамәл кылудан туктатырга тиеш түгел. Тиеш түгел. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, бер кеше дә булмас ди. Алга таба хәдисне укып бетерәбез. Шуннан соң, ягъни бер үзе килә. Шуннан соң мин күрдем ди, бик күп кешеләрне ди. Кайдыр алар җыелганнар инде, күп ди. Һәм әйттем ди, эй Җәбраил, Җәбраил фәрештә күрсәтеп бара бит инде. Бу ди минем өммәтемме ди. Бу минем өммәтемме ди. Шуннан соң Җәбраил миңа юк ди. Бу синең өммәтең түгел ди. Әнә офыкка кара дип әйтте ди. Посмотри на горизонт ди. Якында түгел, менә ераккарак кара ди. Шуннан соң мин ди офыкта бик күп кешеләрне күрдем ди. Ягъни пәйгамбәребезнең өммәте иң күп өммәт, иң зур өммәт. Мин күрдем ди бик күп кешеләрне ди. Һәм ул миңа әйтте ди, бу синең өммәтең ди. Шушы өммәтеңнән ди 70 меңе ди алдан баручылар ди. Алдан баручылар. Димәк, алдан баручы иң ашыгып түгел, ә намазда иң алдан, уразада иң алдан, тәкъвалыкта иң алдан баручылар, э, хәер садакада иң беренче булучылар, ягъни изгелектә, хәерлелектә алдан баручылар, э, алар ди кыямәт көнендә хисапка тартылмаслар һәм газап күрмәсләр ди. Ягъни 70 меңе аларга хисап булмаячак ди. Шуннан соң мин сорадым ди, ә ни өчен шулай? Ни сәбәпле? Ни сәбәпле? Шуннан соң ул миңа әйтте ди. Алар ди авырсалар рукыя укырга сорамаслар ди. Ягъни элек бит инде мәсәлән авыруларны нәрсә белән дәвалаганнар? Өшкереп, Коръән укып. Шулай бит инде, рукыя дип атала. Алар ди бер кайчан да миңа рукыя кыл әле дип әйтмәгәннәр ди. Әйтмәгәннәр ди. Һәм алар ди бер кайчан да ырымнарга, шырымнарга ышанмаганнар. Ягъни суеверие аларда булмаган. Бар бит инде ул менә бездә былай булсаң былай була, тегеләй булсаң тегеләй. Ул бит бөтен менә бу ырым-шырымнар, алар бөтенесе дә иманнан, диннән, таухидтан бик ерак әйбер. Бар бит ул, мәсәлән, песи, кара песи юлны кисеп чыкса, мөселман өчен, мөселман өчен бернинди ни юк аның. Кисеп чыкты, булды. Син алга китәсең, әйе. Э, яки, мәсәлән, тупса аша исәнләшсәң, юлга чыккач кире кайтсаң, күп бит инде ул. Кич белән акча бирергә ярамый. Бу булса теге була икән, теге булса бу була икән. Ул ырым-шырым, менә бу суевериелар, алар бөтенесе нәрсә? Ялган. Ул инде ничек Аллаһ Тәгаләнең әмере, синең каршыңнан кара песи чыкканга гына синең тәкъдирең үзгәрми, синең анда нәрсә, э, юлың яки уңышлырак, яки уңышсызрак булмый. Шуңа күрә алар ырым-шырымнарга ышанмадылар һәм фәкать Раббыларына гына таяндылар ди. Ягъни аларның Аллаһка булган иманнары шулкадәр нык булды. Аллаһыга тәвәккәл кылу, Таянулары шулкадәр нык булды, хәтта авырсалар да, нәрсә, миңа Коръән укы әле, рукыя кыл әле дип сорамадылар, ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу сүзне әйткәч, э, торды э, бер сахаба. Аның исеме Уккаша Ибну Михсан. Уккаша, безнең өчен инде авыррак исем. Уккаша ибну Михсан һәм әйтте: "Удуллаһа ан яҗ'алани минһум" ди. Я Расулаллаһ, дога кыл әле ди, мин шулар арасыннан булыйм әле ди. Карагыз ничек ишетте, шундук. Я Расулаллаһ, дога кыл, мине шулар арасыннан итсен әле Аллаһ ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Аллаһумма җәальһу минһум диде. Я Аллаһ, Уккашаны шулар арасыннан кыл әле, диде. Кабул буламы пәйгамбәрнең догасы? Кабул була. Шуннан соң тагын бер кеше сикереп торды. Аның өчен дә кылса була бит инде, шулай бит. Шуннан соң удуллаһ ан яҗ'алани минһум, я Расулаллаһ, дога кыл әле, мине дә шулар арасыннан кылсын, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм карады да, Уккаша узды сине, ди. Ул синнән беренчерәк булды ди. Һәм аның өчен генә дога кылды инде. Ягъни Уккаша сине узып китте ди бу эштә. Һәм менә монда инде хәдистә килә бит алдан баручылар. Шуңа күрә гыйлем әһелләре әйтә инде Аллаһы Тәгалә монда сүз бара. Аллаһы Тәгалә Коръәндә Вакыйга сүрәсендә ул 11-нче 10-нчы аятта килә әйтелгән кешеләрдер ди. Аллаһ Тәгалә Коръәндә Вакыйга сүрәсендә кешеләрне өчкә бүлә. Өчкә бүлә. Иң беренче әс-сабикун ди. Сабикун, ягъни узып китүчеләр ди. Опередившие ди всех. Вассабикун, сабикун ди. Те, которые а, а опередившие всех, они всех опередят ди. Ягъни алдан баручылар, алар алдан булырлар ди. Улаикал мукаррабун ди. Алар ди Аллаһыга, аның рәхмәтенә якын булырлар ди. Фи җәннәтин нәгыйм. Алар ди җәннәт бакчаларында сый хөрмәтләрдә, нигъмәтләрдә булырлар ди. Һәм кемнәр алар? Thullatun минәл әүвәлин ди. Алар ди күбесе әүвәлге буыннардан булырлар ди. Әүвәлге халыклардан булыр, буыннардан булырлар ди. Ва қалилун минәл ахирин. Һәм бик азы гына ахыргылардан булырлар ди. Бик азы гына ахыргылардан булырлар ди. Шуңа күрә менә монда 70 мең алдан баручылар дип әйтте бит. Галимнәр әйтәләр инде, менә бу Вакыйга сүрәсендәге алдан сәбикун. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә анда бүлә өчкә. Әс-сабикун ди, алдан, алдан китүчеләр ди. Аннары соң инде асхабул ямин, икенчеләре уң яктан баручылар, алар инде җәннәт әһелләре һәм асхабул асхабу шимал, асхабул мәшәмә, алар инде сул як әһелләре дип килә инде. Алар инде гөнаһка чумучылар, җәһәннәмдә булучылар дип әйтә инде. Менә бу булды безнең хисапсыз җәннәткә керүчеләр. Хәзер инде безнең әле 5-6 минут бар. Алга таба җәннәт безнең җәннәткә кемнәр беренче керә? Мөселманнардан. Байлармы, Әллә фәкыйрьләрме? Менә безнең шундый сорау. Э, Сахих Муслимда килә, Абдулла ибн Амр тапшыра, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән. Инна фукара аль-мухаҗирина ясбикун аль-агния яум аль-кыямати ила аль-джанна би 40 харифа ди. Дөреслектә фәкыйрь булган мухаҗирлар ди. Кемнәр алар мухаҗирлар? Җәннәт э, э, без уже җәннәттә бит инде. Мәккәдән күчеп киттеләр Мәдинәгә, иманнарын, диннәрен саклар өчен. Һәм алар арасында булды бик фәкыйрьләр, арасында булды урта хәлле байлар. Шулай бит инде. Шуңа күрә фәкыйрьләргә аеруча авыр булды. Күчеп китү. Шулай бит инде, аларның бер нәрсәләре юк. Тегендә нәрсә көтә, кем көтә. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Фәкыйрь булган мухаҗирлар ди, байларны ди, кыямәт көнендә җәннәткә кергәндә 40 елга узып китәрләр ди. 40 елга узып китәрләр ди. Менә бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисе сахих хәдистә килә. Шулай ук Тирмизи риваятендә килә Абу Саид тапшыра Абу Хурайрадан килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте. Фәкыйрь булган мухаҗирлар ди, байлар җәннәткә кергәнче ди, 500 ел алдан кереп торырлар ди. Тегесендә ничә иде әле? 40 ел, ә монда килә 500 ел дип килә. Һәм әлбәттә инде э, монда шулай ук сүз гомум сүз төстә бармый, шулай бит инде, чөнки мәсәлән, байларның да тәкъвалыраклары булырга мөмкин, ә фәкыйрьләрнең Э, тәкъвалыклары әз булган булырлары мөмкин. Шулай бит инде. Әйе, шуңа күрә э, ике хәерле мөселманнан инде, әгәр дә берсе, әйтик, э, фәкыйрь булып, шуңа сабыр итсә, кыямәт көнендә аның ул байлыгы юк булмаган бит инде. Байлыгы өчен җавап бирәсе юк. Чөнки байлык өчен бит җавап бирергә кирәк. Каян алдың? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте бит, кыямәт көнендә кешенең табаны, аягы, аяк табаны җирдән күчмәс ди, кузгалмас ди, хәтта э, малы турында соралганчы ди. Каян алдың? Кая тоттың? Шуңа күрә һәрбер тиенеңне хәләл юл белән алдыңмы? Харамга кермәдеңме? Кеше рәнҗетмәдеңме? Һәм нәрсәгә тоттың? Кемдер исраф итергә мөмкин, кемдер кәеф-сафа корып харамга, хәләл акчасын да харамга тотырга мөмкин. Шулай бит инде. Зәкәтен бирдеме? Юкмы? Зәкәт бит налог. Аны бирмәсәң гөнаһлы буласың. Шуңа күрә боларны пока разбираешься, кемнеңдер 40 ел үтә, Кемнеңдер хәтта 500 ел үтеп китергә мөмкин. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр. Ни өчен кайбер хәдисләрдә 40 дип килә, кайберләрендә 500 дип килә. Алар моны шулай аңлаталар. Болар да бер-берсенә каршы килә торган хәдисләр түгел ди. Хәерчеләрнең дә төрлесе була ди. Байларның да төрлесе була ди. Һәм байларның да бик байлары бар ди, әзрәк байлыгы булганнары бар ди. Шуңа күрә кемнеңдер байлыгын тикшерә, тикшерә, тикшерә 40 ел үтә. Ә кемнеңдер 100 ел үтә. Кемнеңдер 200 ел үтергә мөмкин. Кемнеңдер ничә ел? 500 елга кадәр үтергә мөмкин. Шуңа күрә фәкыйрьләрдә бик фәкыйрьләр бар. Шулай бит инде, бик мохтаҗлар бар. Алардан әз генә хәллерәкләре бар. Шуңа күрә менә аларның аермасы шулай була инде. Мәсәлән, иң фәкыйрьдән аның берәй берсе юк сорарга. Мәсәлән, гомер буе тамак ач булгандыр, бәлки өстенә гаурәтен капларга чүпрәге бүтән бер нәрсәсе булмагандыр. Иң фәкыйрь кергәннән соң, күрәсең, иң бае 500 елдан керә. Ә кемдер фәкыйре, фәкыйрьлеге җиңелрәк булган кергәннән соң, мәсәлән, байлыгы иң әз булган бай, ләкин ул бай ул 40 елдан соң керә менә. Шуңа күрә менә болар инде йөриләр. Шулай ук бер хадис бар иде, кызык, шуны гына әйтәм дә, бер минут калды. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Абдулла ибн Гамрдан килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, минем минем өммәтемнән ди, иң беренче җәннәткә керә торган төркемне беләсеңме син дип сорый. Шуннан соң бу хадисне тапшырган Абдулла ибн Гамр әйтә, Аллаһ һәм илчесе хәерлерәк белә ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, болар ди фәкыйрь мухаҗирлар ди. Фәкыйрь мухаҗирлар ди. Чыннан да мухаҗирлар, алар бит бөтен әйберләрен ташладылар. Аларның бит инде менә бизнеслары. Э, менә хәзер күз алдына китерсәң, мәсәлән, кемдер Казанда аның квартиралары бар, аның кайдыр кибетләре бар, аның тегесе, бусы, дуслары бар, бара. Һәм аңа бүген бөтен әйберен ташлап, каядыр чыгып китәргә кирәк, анда каядыр Псковский областька. Ләкин тегендә берәй бер дә көтми аны. Һәм монда берәй берсен дә ала алмый. И картага да күчереп тора алмыйлар. Чөнки бетте, калдырып китте, шулай бит инде. Менә шуның кебек мөхаҗирлар, алар, алар чыннан да э, сыналдылар фәкыйрьлек белән. Фәкыйрьлек белән сыналдылар. Ярый, ансарлар аларга ярдәмгә килде. Шулай бит. Шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, мөхаҗирлардан булган фәкыйрьләр ди, кыямәт көнендә оҗмах ишекләре янына килерләр ди һәм ишек шакырлар ди. Ачыгыз дип ди. Шуннан соң фәрештәләр чыгып, ә сезгә хисап булдымы соң әле дип сорарлар ди. Сез монда нишләп йөрисез? Әле бит сезнең анда хисап тотасыгыз бар ди. Ә болар әйтерләр ди. Ә безгә нәрсәгә хисап тотырга соң ди? Безнең бер әйберебез дә юк ди. Без ди бер нәрсәбез булмады ди. Бер нәрсәбез булмады ди. Без ди кылычларыбызны җилкәләребезгә куеп бардык Аллаһ юлында ди. Боларның аты да булмаган, Э, ишәге дә булмаган, бер нәрсәсе булмаган. Без ди кылычларыбызны җилкәләребезгә куеп бардык ди. Һәм Аллаһ юлында шаһит киттек ди. Шуннан соң җәннәт ишекләре ачылыр ди. Һәм алар җәннәткә кереп ди, 40 ел анда җәннәттә ял иткәннән соң гына башкалар керә башларлар ди. Менә шуңа күрә инде бу дагын Аллаһ Тәгаләнең бер хикмәте, дөньялыкта сыналган, фәкыйрьлек белән сыналган кешеләр җәннәткә тизрәк керәләр. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.